текущих условиях эта площадка имеет для России приоритетное значение. БРИКС илләре уеннары Россиядә быел узачак иң зур спорт чараларының берсе. Аңа әзерлек буенча республика һәм федераль дәрәҗәдә оештыру комитетлары булдырылган. Россия вице-премьеры Дмитрий Чернышенко сүзләренчә, илебез аны яңа дәрәҗәгә чыгара. Ул утырышны онлайн алып барды. Указание, наверное, самый большой сейчас в стране опыт проведения международных соревнований. Халыкара ярышларны югары дәрәҗәдә оештыру буенча Казан илдә тәҗрибәсе зур булган шәһәр. Бер айдан монда киләчәк уеннары башлана. Әле күптән түгел генә кибер куркынычсызлык буенча өйрәнүләр үткәрдек. Барысы да план буенча бара. БРИКС уеннары алдыннан да шулай булыр дип ышанам. Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында ярышларны югары дәрәҗәдә оештырып, безгә йөкләнгән җаваплылыкны акларбыз диде. Я заверяю, что в республике имеются все необходимые ресурсы для воплощения этого проекта. И заверяю, что мы приложим все усилия для того, чтобы игры состоялись на самом высоком организационном уровне. И мы выполним все возложенные на себя обязательства. Уеннар 11 июньнән 23-не кадәр дәвам итәчәк. Алар Казанның 17 спорт сараенда оештырыла. Шул исәптән Урам экстрим паркы, Казан Экспо IT паркта да. Олег Матыцин БРИКС илләре катнашында беренче спорт ярышларының 2016 елда Индиядә оештырылуын сөйләде. 2020 елдан ул ел сайын уздырыла. В проекте федерального бюджета на 24 год и на плановый период 25-26 году Уеннарны оештыру өчен 2024-26 еллардагы федераль бюджет проектларында 1 миллиард 290 миллион сум акча каралган. Хәзер әзерлек бара. Спорт программасы БРИКС илләре министрлыклары тарафыннан расланган. Җиңүчеләр өчен 389 комплект медаль әзерләнә. Әзерлек турында вице-премьер Шамил Гафаров сөйләде. Кунаклар аэропорт һәм тимер юл вокзалына киләчәк. Шәһәргә аларны шаттыллар илтәчәк. 170 автобус әзерләнә. Күпчелек делегацияләр Универсиада авылында урнашачак. Кунакханәләр тәртипкә китерелә. Это 7 объектов федеральной собственности, это объекты Поволжского университета спорта и Аграрного университета, 7 объектов республиканской муниципальной принадлежности и 3 частных объекта. Хәзер кунаклар чакырыла, волонтерлар туплана, Казанга 5000 кеше килер дип көтелә. Аларга милли бәйрәмебез Сабан туен күрсәтмәкчеләр, ул уеннарның ябылу тантанасы белән бергә узар дип планлаштырыла. Быелгы турнирның тагын бер үзенчәлеге ярышларның ачык форматта узуы. Димәк, анда БРИКС кына түгел, башка илләрдән дә спортчылар булачак. Рүзәл Шарипов, Давид Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.